Бuna матуркастар рубрикаһына кунака килеүсе Лиана Хабибуллина ысынлап та мактауга лайык. Ул йырлай да, бейей дә, кикбоксинг буенча чемпион. Хатта кинога ла төшеп өлгерә. Карайбыз. Мен Америка Кушма Штаттарының Лас-Вегас қаласында яшейм. Һәм махсус рәвештә монда алда гөл тапшыру өчен кайттым. Һәм иртәгә Алла бирһә, яңынан Америкага юл тотабыз. Әйе. 2 ел инде. Иң беренче битендә мен сәламәт хау тормыш алып барам. Монда мен күп итеп торып яшелсә емеш еләк ашарга тырышам. Һәм шул косметика караганда ла гел органик дип аталырга тиеш. Шул органик дип аталса, мен шуны сатып алам да, шуны кулланам. Кыяфәтемдә бер нимә лә үзгәртмәдем. Чөнки мен 14 яшьтән бирле мен 45 килограмм булдым һәм бүген 42-гә күтәрелдем шикелле. Тик мен алмаштырырга бер нимә лә теләгем юк. Мен хәзер спорт белән шөгыльләнергә яратам. Тагы мен дусларым белән боулинг уйнарга яратам. Әлбәттә, бу мен бөтә бәләкәй сагым шул тамырда үтте бит инде. Мен тамыр асылган гына көндө Венер Камалов мен шул тамырга алып килде. Һәм тамырдан менің сәнгать юлым башланды. Хау сәламәт тормыш алып барыгыз. Күбрәк яшелсә емеш еләк ашагыз. Бөтә ашаган ризыктың 80% шул яшелсә емеш еләк тәшкил итәргә тиеш. Тире торышын һәйбәт булуын теләһәгез, шул күбрәк һыу эсеп, таза һыу әлбәттә, шишмә һыу булса бигрәк тә һәйбәт, күбрәк һыу эсегез.